Барыгызга да хәерле көннәр. Бүген мин сезгә 9 сыйныфларда татар теленнән имтиханның сочинение өлешен аңлатып китәм. Сочинениенең алгоритмы, ул нәрсәләрдән тора соң? Иң беренче чиратта сез язасыз, иң беренче абзац, ул киреш. Сез проблемага якынаясыз. Сез менә мондый сүзләр куллана аласыз үзегезнең иншагызның башында. Бу үзектә автор, мәсәлән, дуслык турында сөйли. Текстның соңгы юлларының мәгънәсе безгә, мәсәлән, дуслык турында аңлата. Һәм алга таба. Икенче абзацта сез проблеманы куясыз. Мәсәлән, бу текстта шул автор шундый проблеманы куя, мәсәлән. Өченче абзацта сез шушы куйган проблемагызга комментарий бирәсез. Бу комментарий, проблеманың текстагы сурәтләнеше була. Сүзләр кулланасыз. Мәсәлән, автор укучының игътибарын туплый, сөйли, беренче кабат әйләнеп кайта дигән сүзләрне аласыз. Дүртенче абзацта сез автор позициясын язасыз. Күтәргән проблемага автор ничек җавап бирә? Мәсәлән, автор укучыны йомгакка китерә, укучыны уйландыра һәм башкалар. Бишенче абзацта сез укучы позициясе китерелгән проблемага үз позициягызны формалаштырасыз. Сез бу авторның проблемасы белән, куелган проблемасы белән килешә аласыз һәм килешми аласыз. Ләкин күп очракта сез автор белән килешергә тиеш. Мондый сүзләр куллана аласыз. Бу проблемага карата автор позициясе игътибарга лаек. Ул шундый, мәсәлән, автор позициясе белән килешми булмый һәм шул аңлатып үтәргә. 6нчы пунктта сезгә әдәби әсәрләрдән аргумент китерә аласыз. 7нче пунктта сез китерәсез үзегезнең тормыштан мисаллар һәм 8нче өлештә сез йомгаклай язасыз. Менә бу сезгә ярдәмлек. Башлауны сез ничек башлый аласыз? Мәсәлән, бу сүзләрдә тирән мәгънә ята. Бу сүзләр мине уйланырга мәҗбүр итте. Аңлатма биргәндә, минемчә, чыннан да киреш сүзләр кулланасыз. Аңлатып үтәр идем, бу сүзләрдә дөреслек бар һәм аңлатасыз. Икенче абзац инде сез төбелеш дәлиллисез. Мисаллар китереп, мин моны дәлилли алам, мәсәлән. Аннары чагыштырасыз. Башкача күз алдына китерсәк, мәсәлән, әгәр икенче төрле эшләсә, китерәсез, аннары мисал. Яки тормышта моңа мисаллар күп. Һәм алга таба. Йомгаклаганда инде сез үзегезнең иншагызны татар халык мәкале белән, яки шигырьдән өзеп, яки берәр инде цитата белән бетерсәгез, сезнең иншагыз тагын да әйбәтрәк һәм тагын да кызыклырак булачак. Бу инде бер изюминка әйтергә була. Бетерә аласыз. Язучының сүзләре искә төшерик, мәсәлән. Минемчә, бу безгә бу турыда онытырга ярамый. Сүземне йомгаклап шуны әйтәсем килә. Безгә бу сүзләргә колак салырга кирәк. Димәк, инде сезнең иншагыз булырга тиеш 3 абзацтан. Һәм 3 абзацта менә мин әйтеп үткән, менә бу чагыштыру, мисаллар булырга тиеш. Сезгә иң кирәкле ярдәмлек ул менә бу. Сезгә карау өчен, өйрәнү өчен, инде бу мин менә монда бу язманың алгоритмы, бу икенче документтагы һәрбер әйберне аңлатып үттем. Алга таба барабыз. Монда инде ссылка, сез бу ссылка аша кирип, әзер сочинениены куя аласыз һәм ничек сочинение язарга икәнен дә карый аласыз. Бүгенгә минем шул. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Имтиханда сезгә уңышлар телим.